Әйдәгез, татарча сөйләшик. Менә күрдегезме, менә спортчылар саннары бик күп. Ничек күрсәтергә сезгә? Менә ерак инде. Бер генә түгел монда, әллә ничә җирдә уйныйлар. Шунда менә бер 2 көнне элек, якшәмбе көне булды, бүген сишәмбе, бүген 2 көн элек кич белән мәсәлән, шунда мин видео төшердем дә, шул стадион кырыеннан читенә торып, әйтәм, ничә кешене әзерлиләр имеш. Уже спорт мәктәпләрендә шушында КамАЗның, командалары уйный, әллә ничек түгел инде шунда да. Әҗәс килә. Менә ни сәбәбе беләсезме, нинди сәбәп? Сәбәбе шунда, бу да әле кемдер уйный, балалар монда үрчәтмеш тренировка, кемдер юк, кемнең мөмкинлеге юк. Хәзер бер халык бит төрлечә яши, мәсәлән, берәүнең мөмкинлеге бар, я баласына игътибар итми ул. Беләсезме, Пеле дигән булды инде менә бер ничә ел элек мәрхүм булды. Пеле дигән. Ул, мәсәлән, алар илендә бөтен балалар футбол белән шөгыльләнгәннәр, бөтен балалар анда. Без үзебез менә балачакта бик уйныйдык. Хәзер менә аны бик күрмисең, менә күрдегезме? Элек ул йортларда, һәр йортта балачага футбол уйнаганнар, шөгыльләнгәннәр футбол белән. Хәзер шушында гына менә урысча әйтмешли бу избранные, сайланганнар инде булар. Мәсәлән, каян менә белеп була, кайсы сәләтле, кайсы сәләтсез. Теге мазак бар. Бер нидә, банкеттамы? Бер банкетта шәхес яши, берсе, мин ди ничә балам бар ди, берсен ди, берәүнең баласын туган көнне уздыра инде. Ни ди, мин ди бер балам дөньяга килде ди, аны ди Аллаһ Тәгалә имеш үпте башына ди, ул академик булып чыкты ди. Берсе балам ди үсеп чыкты, аны ди аягына үпкәндер, шуңа күрә ул аяк футболист, шундый атаклы булып чыкты. Сине ди кай җиргә үпкән икән син менә инде. Син шунда ди бер сәләтең юк шул шикелле. Ул бит монда күренми алар. Менә мин мәсәлән тәскилә, мин дә хатта элек практикаларда булдым, журналист буларак Казакстанда булдым. Шунасын Уфада, Казакстанда хатта ул ничә 4нче курстансың. Бер бик яхшы еврей, баш мөхәррир. Безгә килешкә дип әйтте. Газетка килдем, монда кысып төрлечә мыскыллап алай язмыйлар дип, ирек язасы килә. Мин шунда бездә Камский Зоря дигән газет, анда теләсә ничек язалар. Хатта мин беләсезме, бер вакытта безнең менә спортчы йөгергән инде, Стариков дигән бер туганнар, алар вакытында Швейцариядә йөгереп кайтканнар. Шунда инде Швейцариядә газеталар хакында язган да имеш. Шунда сөйли журналист язып ята. Менә мин инде сирен беләм, менә фәлән сирен. Тик мин сезгә әйтмим, чөнки шул теге мин баш мөхәррир биргән акча гонорарга мин ул шул сиремне риза түгел имеш сөйләргә. Бездә беләсезме, шул газетта андый сүзне язсаң, сине сызып ташлыйдыр. Ул шундый әшәке җаваплы сархатип, ягъни ответственный сектор. Ул мин Сабантуйда теге чиләкләр күтәреп ярышканнар, су ташып, шунда берәүгә язганым, бу шәһәр кешесе булгач, анарга в диковинку дип, шуны сызып ташлаганда диковину дип. Хатта шул бөтен сүзләргә бәйләнәдер шулай. Төрлечә. Акылы җитми бәйләнә инде шул, менә шундай әйтәләр безгә вкусовщина дип. Шулай таскилә. Монда да менә ул мәсәлән бер башта үзен күрсәтә алмый ул бер малай. Ул кемдер шуны бәйләнәләр, тренеры килешми анарга мәсәлән бер һәр кайсының үзенең менәзе бар уйнаучыларның. Анарга менә мәсәлән бу тренер килешә, монарга мондый. Алар мәсәлән монда ничә дистә егет, малайлар, бер тренер. Ул тренер да бит әле менәзен күрсәтә. Я акырып, бакырып, менә мин вакытында караганым телевизор, анда безнең волейболисткалар шулар бүтән чит ил
командасы белән ярышып уйнаганнар. Шунда тәнәфестә мин аптырадым, ишетеп калдым. Шунда ул теге ничек әшәке тавышлар белән акырганын теге уйнаучыларга, кызларга тик сүгенмәде генә. Теге телевизион камера булгачтыр бәлки. Булай бигрәк әшәке акырдалар, акыра тегеләр әзрәк инде хәрәкәтләнә башла, кыюрак уйнашасын, кызу уйныйлар. Шунысы тагы тәнәфестә аларга акыра бакыра. Ул һәркайсының кешесе менә бер кешегә йомшак әйтергә кирәк, бер кешегә ничектер катырак та ярый. Һәркайсы үзенең минәзе килешә берәүгә. Ул аңлый. Теге вакытында бер мазак та сөйлим сезгә. Вакытында бер инде ир кеше әбисен, ягъни тещасын каршы алырга бар икән. Шунда вокзалгамы, шунда әйтәк теге нигә ямщик әйткән. Ул ди сүгенмә инде, зинһар син сүгенәсең ди. Ул ди ярамый инде, ул әллә нәрсә, ул минем әбием син турынан уйлар, яратмас безне ди, син зинһар ди, тәртип сакла инде, шулай ди. Ярый ди теге. Шунасын инде вокзалда каршыла, теге әбисен нигә утыралар да шул ат арбага, атлар йөрми. Шунасын бу инде но ди, тегеләр ияләшкән атлар бу сүгенгәнгә, кычкырганга. Шуңа күрә инде бу нишләү? Бара да бу атларның колагына пыш дип сүгенә инде. Тегенең әбисе әйтә: "Нинди бу ир булды инде, юньләп сүгенә дә алмый" ди шул шикелле. Шул ул кемгәдер сүгенгән шей, ул сүгенгәч ничектер каны йөгереп китә уланың. Кемдер гарләнеп яратмый, кемгәдер бик йомшак килергә кирәк, янына йомшак кына әйтергә кирәк. Ул шунда аңлый шәхсине. Менә шунда инде ул менә спорт дигән. Бездә гел уйлыйлар менә шул акырып-бакырып, имеш каты рәвештә кешене син әгәр дә шулай бәйләнеп урышып киргәп нитсәң, ул имеш югары шундый нәтиҗә күрсәтә дип. Юк, кызганычка каршы. Чөнки һәркайсының үзенең менәс шул менәс шунардан тора инде ул. Телевизор караганда күбесе бит көнләшеп утыра. Менә элек бигрәк тә шул менә минем балам шул шөгыльләнми спорт белән, шушында менә Мәскәүдә чыгыш ясарый, бәлки бөтен дөнья күрер. Аларын беләсезме? Шул спортта бик каты рәвештә, каты шартларда тәрбиялиләр спорт ягына. Шуңа күрә алар кайсы вакытта психикалары бозыла, алар гомер буена бәхетсез кеше була кайсылар. Бездә шул тик аны сөйләмиләр, бигрәк тә СССР чорында аны турында бер сүз әйтмиләр. Соңдан тик белә башладык. Тренерларны ничек теге шул яшь спортчыларны мыскыллаганны, нитеп аларны рәнҗиткәннәрен, төрле нәрсәне белдек инде без соңдан. Бүген генә бер мазакны укыган интернетта. Ди алар күбесе ди кеше булмаган, чөнки ди алар ди укыйсы килмәгән, тик хыялланып утырганнар, космонавт булам дип. Шуңа күрә алар укымыйчы кеше булмаганнар дип имеш язган. Шундый мазак инде тәрҗемә итсәң инде аңлап булмый. Кайсы вакытта татар мазагында урысча тәрҗемә итсәң күбесе аңлый алмый безне. Фикерләрнең шундый бер тискәре сәләтләре бар. Алар кайсы вакытта менә вакыт юк, ашыгыч рәвештә бер искә килә, шундый акыллы бер тирән мәгънәле фикер. Соңдан инде син менә шул вакытың бар, шул фикерләрне инде әйтеп салын дисәм, алар качып тора. Шулай бер кеше белән бер уен оештырган шикелле алар менә шулай була. Газманов бит җырлый бит, "Мои мысли, мои скакуны" ди. Шул шикелле ул хак инде. Менә кайсы вакытта менә мөмкинлек бар язырга инде. Ул вакытта алар кайда качып китәләр. Бүтән вакытта җыелалар. Шуңа күрә инде ул катлаулы кайсы вакытта сез әгәр дә уйлыйсыз, менә бу теге бар бит тундрада имеш, "Что вижу, о том и пою". Юк, кызганычка каршы кайсы вакытта уйланып йөрисең, ул теге фикерләрең сөт булса, соңдан уйлангач бер әкрен бер төбенә түгел, шул өстенә чыга инде каймак шикелле. Шул каймак җыелып тора да, уйлап шуны яңадан имеш шул фикерләреңне, шул каймакны кешене таныштырасың, инде шул каймакка обрат кушып, менә шул сүзләр инде шулай аңлатырга тырышасың инде кешеләргә хатта. Ярый, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Менә бетеп бара, тамамланып бара. Исән-сау